Ул еш кына сәяси репрессия корбаннары истәлегенә гади һәм тыйнак кына итеп эшләнгән монумент янына килә. Чәчәкләр куя һәм озак кына итеп уйланып тора. Уйланырга, ваемсыз шул вакытта йөрәк әрнеткеч бала чагын искә төшерергә сәбәпләре күп аның. Әтисе сугышка киткәндә дөньяга да килмәгән балага тагын берничә елдан халык дошманы баласы дигән кара тамга тагыла. Чөнки әтисе Фазулла абый 1943 елда әсирлеккә эләгә. Сугыштан соң азат ителгәч аны Төньяк Карелиягә сөргөнгә озаталар. Башта гаиләсе белән очрашырга да рөхсәт булмый. Бар тик 49 елда рөхсәт булгач, алар әнисе Әфтәбруй апа белән шул якларга юл тоталар. Мин оялмыйм ул тормыштан. Без бит ырлап, басып, кеше үтереп бармадык. Әти киткән иде илне якларга. Хөкүмәт шулай ясады. Бүтән илләрдә пленга эләккән кешене кумыйлар, утыртмыйлар, изгой дип әтмиләр. 8 яшьлек Рифкат беренче тапкыр әтисен шунда күрә һәм тәүге кат әти дигән сүзне әйтә. Авылда вакытта күрше балалары әти дип дәшкәндә елыйсы килгән чакларым бик күп булды ди ул. Шуннан соң алар тулы гаилә булып Карелиянең Чупа шәһәрендә яши башлыйлар. Әтисенең тагын 3 ел сыругы кала. Сак астында булмаса да, ул атна сайын органнарга барып билгеләнергә тиеш була. Алар туган якларына 1952 елда гына әйләнеп кайталар. Төрле эшләрдә намуслы хезмәт итеп, Фазулла абый бик күп медальләргә лаек була. Аларны әле бүген дә Рифкат абый әтисенең бер якты истәлеге итеп саклый. Минем эзли башладым аның ничегә кирәк фильтрационное дело. Ул безнең өлкәдә торган, анарга 80 яшь тулгынча. Әти 94-тә үлде. 80-гә хәтле аның кагызлары торган. Аннары яндырганнар. Уже мин аның эшен таптым Карелиядә. Эшен тапкач ибәрдек хатлар Ленинградка. Ленинградта решение принималось о высылке. И вот аннары бу хат баруга ул автоматически анарга булды реабилитация уже посмертная. Моннан ярты гасыр элек Рифкат абый авылдашы, мәктәптә бергә укыган Светлана апа белән гаилә корып җибәрә. Мин аны күрдем инде бер, наверное, 8-нче класста, ниде Малокандалинский мәктәбендә без укыйдык, авылдан барып безнең семилетка гына иде. Без барып укыйдык анда. Аны мен күрдем. Беренче тапкырда. Ул инде бетереп чыга иде. Соңгы елларда Рифкат абыга архивларда һәм музейларда күп мәгълүмат топлап, Сембер татарлары турында энциклопедия чыгару белән шөгыльләнде. Аның беренчесе 2016 елда чыккан булса, икенчесе яңартылган басмасы әле шушы көннәрдә генә дөнья күрде. Әлге китапта Ульян өлкәсе татарларына кагылышлы берничә йөз язма урын алган, дистәләгән тарихи фотолар урнаштырылган. Безнең өлкәдә 150 мең татар тора. Аларның тарихы бар. Ул ничегә целый народ 150 мең. Ул тарих сакланырга тиеш. Безнең татарлар арасыннан бик күп билгеле халык чыккан. Габдел-Джабар Кандалый, Закир Кадыри, Сүнчәләй, әтеп бетергесез. Рифкат ага әле бүген дә автономиядә эшли. Татар авыллары хакында китаплар әзерләү белән шөгыльләнә. Сембер төбәгенең танылган шәхесләре турында газеталарга язмалар әзерли. Быел мин язган идем зур статья Эмет газетасына профессор Курчаков. Вот хәзер утрам икатнадан булыр иде 90 яшь Шарипов Дамир Исмагилович дигән кеше бар иде, почетный гражданин Ульяновской области. 20 ел булып торды, беренче секретарь Чедаклыда. Ул кешеләр, андый кешеләрнең тарихы онытылмасын. Юбилярның 80 яшьлегенә багышлап шәһәрнең үзәк мәчетендә уздырылган мәҗлестә аның тормыш юлы гына түгел, эш рәвеше дә күпләр өчен үрнәк булуын ассызыклап сөйләделәр. Сезне учительләребезнән берсен саныйбыз, потому что именно сезнең кебек манера ничек сөйләшергә, ничек алып барырга, ничек кешеләр белән сөйләшергә, это пример для всех нас. Мин гурурланам, что безнең авылыбызда шундый кеше булган, күп вопрослар белән звонить киңәшәбез үзе белән. Зур тормыш яшәгән, күп урыннарда эшләгән, бәйнесе кимдә инде шундый татар халкы өчен, татар янына кеше булуына без бик каты шатланабыз. Вакыты белән Кыргызста була белә ул. Менә милли мәгариф мәсьәләсен генә алсак, аның мәктәп директорлары, мәгариф органнары җитәкчеләре белән менә шундый кыргыз турында сөйләшү аркасында без милли мәгарифне, ана телен саклап калу юнәлешендә зур уңышларга ирештек дип әйтеп була. Сембер татарлары энциклопедиясе исә өлкәнең авыл, шәһәр һәм мәктәп китапханәләренә җибәреләчәк. Бер өлеше киләсе елда Ульян өлкәсендә узачак федераль Сабантуй кунакларына бүләк итеп таратылачак.